Сәлам, шаяннар! Юлда дөрес йөрергә өйрәнергә әзерме? Алайса, баслык, сезнең белән инспектор Самат. О, Шаян да безнең белән. Сәлам, Самат. Бүген музыкаль чыгарылыш була ахыры. Кара нинди борга. Тукта, Шаян, син тагын бутадың. Дуслар, бүген тавыш сигналының биренең тыйган билге белән танышабыз. Билгегә игътибар ит. Ак түгәрәк, кызыл әйләнә, ә уртада быргы рәсеме. Быргы машинаның тавыш сигналын аңлата. Кызыл әйләнә, димәк, әлеге билге тыелу билгесе. Әлеге билгене кайда очратып була? Урман, тыюлыклар, кыргый хайваннарны куркытмас өчен. Шулай ук транспорт башыннан алып һәм ахырына кадәр. Ләкин шунысы мөһим, юл транспорт һәлакәтен булдырмас өчен кирәк вакытта сигнал бирергә ярый. Ә хәзер өйрәнгәннәрне ныгытыйк. Тавыш сигналы бирү тыела билгесе нинди төстә? Әйе, кызыл тыелу төсе. Кайда бу билгене күбрәк очратабыз? Сәхәр, авыл. Әлбәттә, кечерәк торак пунктларда. Шаян, хәзер барысын да аңладыңмы? Әйе, әлеге билге булса, тавыш бирү тыела. Барысы да бик җиңел. Юл билгеләре белән дус булсак, алар безгә һәрвакыт ярдәмгә килер. Хуш, хуш.